Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля нәбиена Мөхәммәд ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, бүгенге дәрестә бик тә әһәмиятле бер хәдисне алып китербез. Шушы хәдис белән вәгазьләнеп, гамәлдә кулланырга Аллаһ субхана ва тааля тәүфик бирсен иде. Менә без бик күп ишетергә туры килә кешеләр арасында кемнәндер нәрсәдер һәрвакытта да өмет итәбез. Анда я президенттан, я главадан, я начальниктан, хуҗадан, директордан, күршедән, әти-әнидән, менә алар бирергә тиеш, менә алар шуны эшләргә тиеш. Бигрәк тә кайбер балалар зарлана, менә анда абыйларга итү чара булышты, миңа булышмыйлар, яки анда менә шушы эшчегә премия бирде, миңа бирмиләр. Менә кеше гел кемнәндер өмет итә. Һәм күп вакытта да кеше потребитель булып яши. Менә гел нәрсә өмет итеп, гел аңа тиеш дип. Әмма динебез ислам киресенчә өйрәтә, үзен кешеләргә, халыкка, әти-әниеңә, туганнарга, дусларга бирүче булырга. Ничек итеп? Менә Ибн Хәм, Ибн Хиббан җыентыгында килә торган хәдис, менә бүгенге дәрестә әйтә торган хәдис инде ул. Нәрсә диде? Хайрун нас Әнфәүһүм линнәс диде. Иң хәерле Аллаһ Тәгалә каршында иң лаеклысы, иң сөеклесе, иң яратканы шундый кеше ди, кайсысы ди, калган кешеләргә ди файда китерүче ди. Ягъни, ничек галимнәр аңлата? Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи гамәлдә кулып, ничек сахабалар бу хәдисне аңладылар? Әгәр дә кеше менә каяндыр, кемнәндер, нәрсәдер өмет итмичә, үзе ярдәмгә ашкыла икән, үзе иң беренче булып ярдәм итәргә тырыша икән, менә бу Аллаһ каршында сөеклерәк һәм Аллаһ яратканрак була. Ничек итеп? Мәсәлән, ишеттек, берәр кардәш авариягә очраган ди. Машинасына ремонт кирәк ди. Һәм әйттеләр, менә шуның хәтле акча җыярга кирәк. Без потребительләр күпчелек вакытта менә алдагы мисаллар нишли башлый? Ярар, начальствосы бирсен, организациясе түләсен, анда әти-әнисе булышсын, туганнары булышсын, миннән байраклар бар бит, алар бирсен. Уйлый башлый. Шулай бит? Ә менә бу хәдисне дөрес аңлаган кеше, чөнки ул белә, иң хәерле кеше Аллаһка сөекле, кешегә файда китерүче. Син бит бу кардәшкә ярдәм итәсең икән, тулысынча ремонтны каплыйсыңмы анда, яртылаш каплыйсыңмы, әз генә булып каплыйсыңмы, ул синең өчен хәерлерәк башка кешедән өмет итеп ятканча караганда. Ни өчен? Чөнки Коръәндә дә дәлил бар, Фәстәбикул хайрат ди, изгелек кылучыда, изгелек кылуда ярышыгыз ди. Әгәр дә син нинди генә ярдәмгә хәбәр килде икән, син иң беренче ашкынасың икән ярдәм итергә, син Аллаһның яраткан бәндәсе буласың. Иң хәерле кешеләрдән буласың. Һәм үзебезгә сорау бирик, берәр хәбәр килде икән, берәр кемгә ярдәм кирәк дип, берәр мәчеттә, мәсәлән, төзелеш эше бара ди. Әй, әнә анда байлар бар, шул байлар эшләсен дип калдырабыз икән, без хәдискә кермибез. Әгәр дә ишеттек икән, ким дигәндә була анда 5 мең, 10 мең, 50 мең, менә күпме мөмкинчелеккә карап илтеп бирәбез икән, шушы мәчеткә анда ковер алыргамы анда, яки анда раковина алыргамы, ишек алыргамы инде, менә нинди генә хәбәр булмасын, син тырышасың икән ярдәм итәргә, син иң хәерле кешеләрдән буласың. Һәм икенче хәдистә дә бар бит, шушы хәдисне дәлилләп әйтә. Кем ди, кардәшенең хаҗәтен үтәргә тырышып йөри икән, Аллаһ Тәгалә аның хаҗәтен үти ди. Һәм менә һәр көнне үзебезгә сорау бирергә кирәк. Иртә белән торгач та, йоклар алдыннан да. Менә мин бүген өммәткә, халыкка, җәмгыятькә, кардәшләргә, туганнарга, әти-әниләргә нинди файда китерә алам? Акча беләнме, эш беләнме, нәсихәт беләнме һәм башка гамәлләр белән. Һәм кич беткәч сорау бирергә кирәк. Менә мин халкым, динем ислам алга барсын өчен нинди өлеш керттем мин? Бер гамәл кылдыммы менә бер адымга гына булса да, бер сантиметрга булса да алга җибәрер өчен милләтебезне, динебезне нинди өлеш керттем? Үзебезгә сорау бирәбезме? Без гадәттә гел менә сорарга гына яратабыз. Менә гаҗәпләндерә кайбер балалар да килә, менә әти-әни ди, абыйга ит өзергә булыштылар, менә мин хәт төзим, берни ярдәмнәре дә юк дип. Сөбханалла, әгәр дә сиңа 18 тулды икән, инде укыйсың, эшлисең, әле 18 яшьлек түгел, 30-40 яшьлекләр шундый сорау бирә. Гаҗәп, ни гаҗәеп. Син бит инде әти-әнидән ярдәм көтәргә тиеш түгел. Үзең уйларга тиешсең, ничек итеп әти-әнигә ярдәм итә алам. Син алардан ит өзергә ярдәм итәргә көтеп ятырга тиеш түгел. Син үзең аларга өйләрен ремонтларга анда ниндидер нәрсә алып бирергә тырышырга тиешсең. Син шуны уйларга тиешсең, файдалы булырга. Безгә үзебезгә тырышырга кирәк, файдалы кеше булырга. Ә бүтән кешедән файдалы кеше ясарга түгел, иң беренче үзебезне өммәткә, халыкка файдалы кеше ясарга. Менә сахабаларга карасак, пәйгамбәр нинди генә әмер әйтмәсен, нинди генә аят, хәдис иңмәсен, алар аны эшләргә тырышалар иде. Чөнки алар беләләр, фәстәбикул хайрат, изгелек кылуда ярышыгыз дигән аятны аңлыйлар иде. Һәм көчләреннән килгән саен алар шушы аятны, шушы хәдисне тормышка ашырырга тырышалар иде. Ә без, кызганычка каршы, ул булышсын да, теге булышсын, аларның мөмкинчелеге зуррак. Әйе, булышырлар, алар да булышыр, өлешен кертер. Әмма бит бәрәкәт, савабы аларга булачак. Менә бит дөнья эшендә бит, карагыз, дөнья эшендә әгәр дә әйтәләр икән, менә шушындый шабашка бар, кыска вакыт эчендә генә анда 50 мең акча эшләп калган. Без бит әйтмибез, ярар инде, менә бу фәкыйрьрәк, мескенрәк, ул барып эшләсен. Нишлибез? Үзебез иң беренче йөгерәбез шушы эшне эшләргә. Чөнки без акчаны яратабыз. Акчага табынабыз. Ә безгә табынырга кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Безгә омтылырга кирәк изгелек кылырга. Нинди генә хәбәр ишетелде икән, берәр изгелек кылырга без беренче торып чабырга, тырышырга, үзебезне тәрбияләргә кирәк. Чөнки кабергә кереп яткач, бу вакытлыча нәрсә берсе дә кирәк булмаячак. Акчасы да, йорты да, машина. Безгә кирәк булачак менә шушы биргән сәдакаларыбыз, димәк, ярдәм иткән эшләребез, берәр кешенең хәлен җиңеләйтүче гамәлләребез, укыган Коръәннәребез, укыган намазларыбыз, мәчеткә йөргән адымнарыбыз, менә шулар кирәк булачак безгә. Шуңа күрә күпме тормыш калган бер Аллаһ кына белә, тырышып шушы хәдис белән гамәл кылып, өммәткә, халыкка, дингә файда китерүче кешеләрдән булып яшәргә. Һәр көнне сорау бирик. Ничек итеп мин өммәтемне, динемне, милләтемне, халкымны алга җибәрә алам? Нинди өлеш белән? Кечкенә генә, әз генә генә өлешебезне кертергә тырышыйк. Алла Субхана Тәгалә тәүфик бирсен иде, менә бу аятлар, хәдисләр белән вәгазьләнеп, тормышта кулланырга. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла иляһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.